Хәзер бездә җырлы бүләк тапшыру вакыты. Кемнәр шушы арада бу атнада диеп әйтик, үзләренең гомер бәйрәмнәрен, истәлекле туган көннәрен билгели, без сезнең һәммәгезне дә чын күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән һәр көнгә куанып яшәсәгез иде. Хәзер әйдәгез, безгә килгән хат белән танышабыз. Хөрмәтле Соба Луканнары телерадио компаниясе хезмәткәрләре, сезгә эшегездә зур уңышлар теләп, Соба районы Тимышык авылында яшәүче әниебез Миңниса Вәлиеваны туган көне белән котларга телибез. Табигатьнең иң ямьле, иң матур, җанланган, яшәргән вакытында 13 апрель көне, моннан нәкъ 80 ел элек әниебез Миңниса Тимышык авылында дөньяга килә. Кара чәчле, кара кашлы шибәр әниебез шул авыл егете Ибраһим белән гаилә корып җибәрәләр. Кичкенәдән эшкә өйрәнеп, әнисенең уң кулы булган әниебез 14 яшеннән фермада сыер сауа. Батыр, тырыш әниебез бер эштән дә ширканмый, башлаган эшен җиренә җиткереп чыга. Әлеге сыйфатлары аңа киләчәктә дә кыенлыкларны җиңәргә ярдәм итә. Әниебезнең белмәгән, эшләмәгән эше юк. Пешергән ризыклары авызда эреп тора. Бәйләгән оек бияләйләре тәннәребезгә сихәт өсти. Без 5 баласын да ул укытып, олы тормыш юлына чыгарды. Эштән курыкмаска өйрәтте. Бүгенге көндә дә аның киңәш теләкләре, кылган дугалары белән бәхетле гомер үтәбез. Әниебез 5 вакыт намазын калдырмый. Сәламәтлеге какшаса да, һаман хәрәкәттә. 10 оныгы, бер оныкчыгы да әбиләрен бик ярата. Хәзерге көндә әти-әниебез, абыебыз, Азат һәм киленебез Гөлфинә белән гомер итә. Моның өчен без аларга бик рәхмәтле. Кунак булып килгән чагында әниебезнең рәхмәтле йөзе тагын да балкып китә. Кадерлебез, әниебез, сине чын күңелебездән күркәм бәйрәмең 80 яшь тулган көнең белән котлыйбыз. Ходай сиңа алга табада сәламәтлекнең ныгын бирсен. Тормышыбызның яме булып, шатлык сөенечләрне бергә уртаклашып, без балаларының кадер-хөрмәтен тоеп, оныкларының яраткан әбисе булып, озын-озак гомер кичерергә насыйп булсын. Син безнең өчен бик тә кадерле. Безгә биргән яхшы тәрбияң, төпле киңәшләрең өчен мең-мең рәхмәт сиңа, әниебез. Әни, һәр вакытта булдың өйнең яме. Авыр чакта булдың безгә син терәк. Озак яшә, һәр чак сәламәт бул. Син бит әни безгә гел кирәк. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлап яшәгәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез. Без сагынып кайтып кергәндә. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең. Йөрәк җылын кушып барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Туган көнең котлы булсын, әни. Юбилеең усын күңелле. Балаларың бүген сине котлый, шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер юлыңда. Онытмабыз, әни, төпле сүзең, зирәк фикерең тормыш юлында. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Ибраһим, кызларың, улың, киленең, кияүләрең һәм 10 оныгың. Хөрмәтле туган көн иясе, юбилярыбыз Тимышык авылында яшәүче Миңниса апа Вәлиеваны ихлас күңелдән без дә котлыйбыз. Балаларның теләкләре тормышка ашып, тигезлектә аларның бәхетенә куанып, саулык, сәламәтлек белән озын-озак еллар гомер итегез әле.
nişanlangan üz qarашым sizge tübelgen Eytigizçi mina nädirüşkeler niye yetirgen eken dilegen Eytigizçi mina nädirüşkeler niye yetirgen eken Yine uyattılar siskendirip gamsiz günlerde Medrüşkeler gibi ibersizsiz üzülseniz tuğan şiirlerden Medrüşkeler gibi ibersizsiz üzülseniz tuğan şiirlerden üzülseniz tuğan Бүгінгі жырлы бүләк тапшыруын төгәллейбез. Изге теләк, күңел кояшы. Якыннарыгызны бәйрәмнәре белән котлап, аларга бәхетле мизгелләр бүләк итәргә ашыгыгыз. Языгыз безгә. Без сезнең хатларны һәр көнне кабул итәбез, ә инде җомга кичләрендә ияләренә бергәләп ирештерәбез. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Бүгенгә сау булыгыз.